Сәлам, дуслар, без бүген Дубай шоколады ашап карыйбыз. Без аны Төркиядә таптык, һәм ул Ülker маркасы. Монда ничек ачырга күрсәтә. Ул бик матур, аның ише яшел, әзер ачык яшел төсендә. Әйдәгез ашап карыйбыз. Ул бик тәмле. Төсе мондый яшел. Эчендә фисташка һәм ниндидер шундый төрекләрнең шундый ярата торган кадаиф дигән әйбер бар. Аш бераз әйдә, әйдә. Ул бик тәмле. Әйе. Аның тәме фисташка һәм шоколад шикелле. Һәм нәрсә сездә андый чыкырдата шикелле. Әйе. Шундый чык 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 дигән тавышлар. Менә. Дуслар һәм менә хәзер. Дуслар, сез моны алырга теләр идегезме? Бу видеоны карагач кызыктыгызмы? Сезгә аны кылып торырга киңәш бирәм. Иң яраткан шоколадым ул бу минем хәзер. Хәзергә дуслар. Сау булышабыз. Сау булышабыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Таң кирәк миңа.